Гомер уртасы, 50 яшь ул алтын тоткасы. Шулай диләр, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әнкәебезнең бүген каршылаган бәйрәме турында. Сүзебез Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Чиркли авылында яшәп килүче Хамзина Әлфия Рызван кызы турында барыр. Матур юбилее белән аны ихластан хәләл җефете Марат, уллары Рафаил, Равил, килене Рената котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. 1978 елның 23 май көнен күп балалы гаиләдә иң кече йолдызлары булып, минем бәхеткә сөекле хатыным туа. Мәктәпне тәмамлап, пешекче һөнәрен үзләштерә. Әле яңа гына укуын тәмамлаган яшь кызга гашыйк булып, 1991 елның 10 гыйнвар көнендә мин аны гомерлеккә үземнеке иттем. Күркәм никах укытып, мәңгелеккә бергә булырга вәгъдәләр бирештек. Уртабызда булган хисләребезнең җимешләре итеп, 2 ир балабыз, Рафаил белән Равил тудылар, әлхәмдүлиллаһ. Аларны тәрбияләп үстереп, укытып, армия сафларыннан көтеп алдык. Меңгелле шөкер, бик тату дустырабыз. Зур улыбыз Рафаилыбыз үз юлын табып Мәскәү шәһәренә юл тотты. Имам-хатиб булып эшли, үз гаиләсен кырды, әлхәмдүлиллаһ. Кечебез Равилыбыз үзебез белән яши, хезмәт итә. Аллаһка мең рәхмәт хатыным өчен, балаларым өчен. Иншаллаһ, гыйбадәттә, хезмәттә шулай гомер кичерәбез. Киләчәктә дә Аллаһдан сорыйм: "Я Раббым, саулык исәнлек бирсен иде барчабызга. Татулык, тынычлык, гаилә мәхәббәте, бергә сау-исән бала гыныклар үстерергә насыйп булсын иде." Сөеклем, син безнең өчен бердән-бер иң кадерле олы зат. Син һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәктә өмет, ныклылык, таяныч булучы үрнәк. Кадерлебез, сине шушы бәйрәмең белән ихластан тәбриклибез. Теләкләрнең бары изгесен, бары яктысын чын күңелдән сиңа юллыйбыз. Тормыш киңлекләрен иңләгәндә пар канатым булып, борчу мәшәкатьләремне, шатлыкларымны бүлешеп яшәүче, минем өчен назлы хатын, улларыбыз өчен кайгыртучан әни булган якын кешебезнең юбилее. Саулыгың ныклы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетең мул булсын. Һәр мизгелгә куанып, мул тормышта яшә. Гаиләбезнең учагын сүндерми, гомер көзләрен дә, кышларын да бергә каршыларга язсын. Ходай миңа сине бүләк иткән, ә мин сиңа язган тиң ярым. Җитәкләшеп, иңне иңгә куеп үтәбез без гомер юлларын. Шуңа да шул рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насыйп итсен Аллаһ бергәлекне гомер көзләренә кергәндә. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче. Үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әни. Без сырхаулап ятканда күкрәгенә кысып, җан җимешем, балам дип, чын күңелдән борчылучы әниебез. Син булмасаң, без оясыз кош, моңсыз җыр, җырсыз сандугач булып яшәр идек. Тормышыбызның яме дә, тәме дә булмас иде. Дөньядагы иң әйбәт, матур тормыш чәчәге, саф күңелле кеше һәм яраткан әниебез булганга Аллаһ Тәгаләгә чиксез рәхмәт. Хөрмәтле Әлфия Рызвановна, матур бәйрәмегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләк бары сезнең өчен генә яңгырый. Бәйрәмнәрнең төрлесе бар, тик туган көн дигәне Раббының үз тарафыннан бүләк итеп биргәне, фәрештәләр канатына бүләк булып кунган эн. Котлы булсын, котлы булсын, котлы булсын туган көн. Фәрештәләр канатына бүләк булып кунган эн. Котлы булсын, котлы булсын, котлы булсын туган көн.
Раббы үзе яралтканга безне ушбу җиһанга бәхет капкаларын ача җиргә туган һәр җанга фәрештәләр канатына бүләк булып кунган ин котлы булсын туган көн фәрештәләр канатына бүләк булып кунган ин котлы булсын туган көн Раббының үз тарафыннан сөйіп бирелгән өчен кылган изге гамәлләрең истәсен яшәү кешен фәрештәләр канатына бүләк булып кунган ин котлы булсын туган көн фәрештәләр канатына бүләк булып кунган ин котлы булсын туган көн котлы булсын туган көн